Әдәбият белгече, әдәбият тәнкыйтьчесе, язучы, публицист, журналист, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Рафаэль Әхмәт улы Мустафин 1931 елның 14 майында Татарстанның Баулы районы Баулы поселогында туа. Бала вакыты сугыш елларына туры килә. Рафаэльнең әтисе хәрби офицер була. Мустафиннар гаиләсе бик ватан сугышын Финляндия чигендә каршылый. Гаилә башлыгы хатыны белән улын тылга, туган ягына озатып, фронтка китә. Эшелонның бомбага тотылу мәхшәре 10 яшьлек малайның хәтеренә гомерлеккә сеңеп кала. Әтиләре подполковник Әхмәт Мустафин Ленинград фронтында башын сала. Гаиләсе сугыш һәм сугыш арты елларында Оренбург өлкәсенең Шарлык районы Яңа Муса авылында яши. Рафаэль Шарлык урта мәктәбен тәмамлый. 1954 елда Казан университетының тарих-филология факультетін тәмамлагач, Рафаэль Мустафин Удмуртияның Воткинск район газетасы редакция хезмәткәре. Баулының беренче урта мәктәбе укытучысы. ВЛКСМның Баулы район комитеты секретаре. Литература и жизнь газетасының Идел буе төбәкләрендәге үз хәбәрчесе булып эшли. 1961-63 елларда Казан телевидение студиясының әдәби нәфис тапшырулар редакциясе баш мөхәррире. 1961-63 елларда Казан телевидение студиясының әдәби нәфис тапшырулар редакциясе баш мөхәррире. 63-65 елларда Татарстан язучылар берлеге җаваплы секретаре. 65-69 елларда Казан утлары баш мөхәррире. 78-91 елларда Казан университетының журналистика һәм әдәбият кафедралары укытучысы. 1991-97 елларда Татарстан журналы баш мөхәррире. 1997-2001 елларда Казанские ведомости газетасының әдәбият һәм сәнгать бүлеге мөдире. 2001 елдан Кабат Татарстан журналында баш мөхәррирнең беренче урынбасары һәм бер үк вакытта әдәбият һәм сәнгать бүлеге мөхәррире. Рафаэль Мустафин әдәбият мәйданына 1950 еллар ахыры, 60 еллар башында аяк баса. Көндәлек матбугатта аның шул чор әдәби хәрәкәтенә багышланган күп санлы мәкаләләре, рецензияләре, айрым язучыларның иҗатын анализлаган хезмәтләре дөнья күрә. Соңрак алар литературные портреты, алга барышлый, җаваплылык тойгысы, Сибгат Хаким, образ времени, древняя и вечно молодая җыентыкларына туплап чыгарыла. Шулай да әдип иҗатындагы төп тема ул герой-шагыйрь Муса Җәлилнең тормыш юлын һәм иҗатын өйрәнү. Бу юнәлештәге эзләнүләргә ул бөтен гомерен багышлый. Шагыйрь язмышына ачыклык киткән бихисап яңа мәгълүмат, документлар таба. Биографиясының аңа кадәр билгеле булмаган сәхифәләрен яктырта. Муса Җәлилгә багышланган беренче китабы ук шагыйрьнең җан дусты Гази Кашшаф белән берлектә язылган. 1965 елда басылып чыккан «Поиск продолжается» җыентыгы җәмәгатьчелек игътибарын яулый. Рафаэль Мустафин үзенең күп еллык тикшерүләренә нигезләнеп, Муса Җәлилнең Моабит чоры тормышы һәм иҗаты дигән темага фәнни хезмәт яза һәм 1971 елда шуның буенча кандидатлык диссертациясен яклый. Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләренә багышланган дистәгә якын әсәр шул исәптән «По следам поэта-героя», Муса Җәлил, «Жизнь как песня», «Җәлилчеләр», «Өзелгән җыр эзеннән» кебек китаплар иҗат итә. «Өзелгән җыр эзеннән» төрле телләрдә унлап тапкыр миллион тирәсе гомуми тираж белән басыла. Муса Җәлилгә багышланган эзләнү эшләре өчен Рафаэль Мустафин 1976 елда Муса Җәлил исемендәге республика бүлегенә, 2006 елда «Өзелгән җыр эзеннән» китабы өчен Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүлегенә лаек була. Язучы шулай ук Кабан күленә бәйле легендаларны тарихи вакыйгалар яссылыгында яктырткан Кабан күле серләре һәм башкалабыз тарихына багышланган «И Казан, серле Казан» автобиографик характердагы
«О времени, о жизни, о себе» мәшһүр язучы шагыйрьләрнең әдәби портретларын туплаган «Силуэты» китаплары авторы, первый президент Татарстана Минтимер Шаймиев, «Казань и ее слободы» җыентыкларының автордашы буларак та укучыларга яхшы таныш. Әдәбият өлкәсендәге казанышлары өчен ул почет билгесе ордены белән бүләкләнә. Тыйнак, вөҗданлы, гаилә җанлы, тагын бик күп күркәм сыйфатларга ия чын зыялы зат Рафаэль Әхмәт улы Мостафин үзеннән соң зур мирас калдырып, 2011 елның 14 апрелендә Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратына җирләнә. 2015 елда Баулы шәһәренең 1-нче мәктәбендә Рафаэль Мостафинга багышланган әдәби музей ачыла.